Татарларының штабына benim koynar selamlarım. Bek şatmın. Siz de benim bilen bek bilem sizni. Bilem что şunday yaxşı kerakli iş alып barganыңызны. Şuna ko'ra sizga da koynar selam. Hayırlı kez hürmetli tavırsalarım. Hayırlı kez Kozan. Indi neçençi yıl öğrettim. Benim konsertlarımı, benim özümni, icatımni yaratıp, hürmet edip, kelganınız için sizin aldığınızda rahmetimni жеткирasım kele, kabinde başımni yesim kele. Bugün birinci tapkır benim konsertimde buluşular var mı? Oh, yortuza! Kişide şulay, onысы тоже yaxşı. Ben benim jırlarım köpçülük 90% bağışlanan kadın kızga. Çünkü Iratga qarab мәхәббәт турында жыр айтып торам бит инде шулай. Шуңа күрә сез булганга күрә мин бәлки җырчы булганмындыр да. Инде менә киләчәк җырым алдыннан әйтәсем килә шуны. Яратам, яратканым дип, һәрбер кешегә әйтеп булмый, шулай бит. Аны әйтәсең, чынлап яраткан кешегә. Кем әнкәсенә әйтә, кем кызына, кем хатынына, кем сөйгән ярына, шулай бит. Гомумән минем уйлавымча, bütün нормальный Ират кырында булырга тиеш хатын-кыз. Но не важно, нормальный был хатын-кыз или нормальный был. Или нормальный был хатын. Прямо бір менің генә фикер түгел икән. Шулай, чөнки хатын-кыз аны ничек барар шулай яратырга кирәк. Һәрбер хатын-кыз үз ираты өчен булырга тиеш мотиватор. Мотиватор. Менә мин татар телен укымадым, руслан ничек була? Индәп торучы. Айту, әле группама бит саф башкорт егет алдым, чын башкорт егете. Башкортча ничек була? Башкортча дәртләндерүсе була. Безнең башкортлар алда. Дәртләндерүче. Анысы дөресрәк түгелме? Чынлапта, сез безне дәртләндерәсез икән. Без иратлар тауны урыннан урына пешерергә әзербез. Чөнки менә без бит өйрәнгәнбез, тегез генә шәбәеп китсә, күкрәгебезне киереп йөрибез менә. Мин дип күкрәкләр күгәреп бетә. Әз генә дөнья баса башласа, нишлибез? Киләбез сезгә. Әйе. Нәрсә шул вакытны безгә терәксез. Шул вакытны сез безгә киләсез ярдәмгә, шуңа юклап Иратка китәбез. Көчле Иратка. Шуңа күрә әйтәсем килә, янәшәбездә һәммәбезнең дә булып торсын яратканларыбыз, дәртләндерүчеләребез, эндәүчеләребез. Yaratkanım yenişimde. Yaratkan haşak yanında min şanaç bülbülarını Dağlı Şırbistan'da İnlerimi inge koyup atlarında bir şaşlıklı iki günde barışlarından anlam yaşam gerek yoktur kileşekte tükkende yaratkan yaşamda yaratkan haşak yanında insanlar bülbülarına Dağlı Şırbistan'da Мәскәүдә без Алла бирсә киләсе елга, менә январьда без бирәбез 6-нчы сезон була Алла бирсә. Мин Казанга кергәнче иң беренче Мәскәүдә концерт бирдек без. Мәскәү бит ул безнең Россиянең столицасы, баш каласы. Казан ул татарның Мәккәсе. Монда шуңа күрә үзенә әйтәм, мин Казанда концерт ул үзенә бер имтихан.
Bütün жерде де концерт болуна барсы да яхшы, Аллага шүкүр. Мында инде халык бит инде талапчан дейм мекен. Артистлар көп, концертлар көп, күнде концертында урын ал, концерт көргө урын табыл. Мында нәрсә кенер үзеңнең иземиң нәрсәдер булырга тиеш. Аны аңлатып та бите булмый. Ул тавышмы, моңмы, ишке кайфәтеңне, күбрәк ишке кайфәтеңне бер дим. Шуңа күрә Мәскәү яхшы, анда бик яраталар мине, мин үзем дә аларны бик яратам. Без көненә 2 концерт бирәбез, менә уже 3нче ел рәттән. Нимәгә активлар алар Мәскәү татарларында аларда 2 генә критерий: или яраталар, или яратмыйлар. Бүтән яратып килдек, тыңлый инде дигән нәрсә, ошатмаса көйдиләр. Казаннар бит, менә мин карап торам, менә кичә беренче килгәннәр күп булды. Аларның беренче шулай тыныч кына карап торалар, диләр, ага, нәрсә эшли бу, нәрсә сөйләр, нәрсә әйтер, азактан уж күтәрелеп чыга. Даниил, вот тебе спасибо. Ты сам пришел или тебе сестра привела? Сестра. Ну, похоже. Ну, спасибо тебе. Что, поешь что-нибудь? Нет желания, да? Ну ладно, тогда. Чашка натерял бы. Ну ладно. Ну давай шашка матур. Тотып карадым. Да. Обратно мне, да? Ну спасибо. Ну ты красавчик. Башкортстанда bir bizning ханым, Айсылу ханым, концертлар оештырды Сибирләргә. Менә шул Сибир концертларында очрашып киттек. Уфа концертларында очрашып киттек. Уфада оештырган теге без Салянка дибез инде. Җыелма концертларда. Ана инде ныклап торып монда күрдем. Монда ул эшли башлаган иде. Казанда. Уже халыкта популярлашты. Шуннан соң ана күрештек без. Кунак рәвешендә килеп чыгыш ясадым. Бик матур итеп халык кабул итте. Искиткеч матур кабул итәләр Әнвәрне. Анасын иң кызыгы шул, бик күп яшьләр. Бик күп яшьләр. Өлкән яшьтә кешеләр дә күп күренә. Менә әле бүген аның йомгаклау концерты бу гастролендә.
Менә аңа мин сәхнә бәхете телим. Бу инде үзенең генә әһәңе, үзенең генә тавышы белән килеп керде бу. Вот, бер кемгә дә тавыш ошамаган. Монсы иң мөһиме. Бер кешегә дә тавыш ошамаган, бер кешегә кабатламый. Үзенең репертуары. Онан бит әле ул сәхнә булгач, матурлык та кирәк. Тышкы кыяфәте дә бик матур. Матур кеше дип әйтәсем килә, матур артист. Үзенең дә юбилей була. 70 генә тулды әле. Birinci yolculuğum. Kolay değil şu an bir değil mi? Tutup ki yolda birgen olama. Kurasınır bu iken. Böyle Allah'ın rahmetli olsun Elberge. Benim yüreğim aldığından pek zor bülek yasadıydı o. Sizin bilen aşıraştırdı. Allah'ın rahmetli olsun Elberge. Yani yine Әлемнің матур өзі ғашық болдым бит. Берек матур бит. Міне, теге ұрысқар айтыр, губон едура дейерлер деймі. Шушы ерсе болсам да матурларына көремеңді күшіше. Танышуыбыз бір ел өтті танышуыбызға, шунда эшлей башлаган идем. Интәүдә бас гитарист булып, азактан уже гитарага күчтем. Танышу бик тиз үтте. Танышкач та вещь әзерләнергә туры килде. Тиз-тиз итеп бер атна эчендә көне-төне уйнап гитарада. Шулай вещь җырларын подбирать итеп, партиялар үземә придумывать итеп, инде шулай эшли башладым. Беренче гастрольләр безнең Свердловский областьтан башланды. Красноуфимск дигән шәһәрдән. Казан Әнвәр абый әйтешләй, татарларга Мәккә кебек инде. Бик ошый шәһәр, бик матур шәһәр. Үзе компактный гына, үзе чиста, үзе якты. Кешеләр дә әйбәт монда яши. И может, в будущем планируем, может, сюда даже перебираться когда-нибудь. Мәскәүдә булдым, былтыр концертыбыз булды шунда. Мәскәү тамашачы миңа бик ошады. Нык әйбәт каршы алдылар, бейделәр, вещи җырладылар да. Бик гөрләп үтте концертларыбыз. Январь айында Мәскәүдә концертларыбыз була. Так что килегез, билетлар алыгыз, көтеп алабыз сезне. Мен Өзбекстан Республикасы Самарканд областы Үргіт районынан Ахроров Суфхан Кәрим оғлы болам. Қазанда яшим, Қазанда үз бизнесім білән эшлейм. Аннары шу бизнес арқалы татар халқын білән аралашып, татар тілін үйреніп, аларның җырларын, аларның мәдәниятен, аларның спектакльләрен карап, фильмларын карап, шулай мен аларга мәхәббәтем бик каты уянды. Сагындыра гел качан барып кайтуым булса да, кире кайтасы килә Казаныма, үземнең Татарстаныма дип. Мен үзбек. Но мен үземчә өйрәндем, татар телен ничек әйтим инде. Миңа беркем дә өйрәтмәде, мин аны сату буенча өйрәндем чыннан да. Һәм кешеләр аралашкан вакытта һәрбер сүзләр артыннан бер сүзне өйрәнеп ала идем. Анда бит инде мәктәптә яхшы укыган кеше, шулай сүзләрнең бер-икесен белә дә, аннары өченче нәрсә аңлатканын аңлап алып, бу сүз димәк ансын аңлата. Бу сүз шу дигән сүз дип аңлап, кешеләр белән бик каты сөйләшеп, аралашып, аралашуны бик яратам. Шуннан үземә
nechig aytım indi. Tatarstandagy muhabbatim bik güçlü uyandı. Hem jirlerini anlagaç, tagın da aybet. Bizning jirler başka, sizning jirler başka. Sizning tiligiz boy, matur hem soklanarlık. Men Anwar abining konsertine indi ko'p topqir kelem. Unda necha yil, 3-yil indi. Anwar abini indi men ko'pdan ijodini qarab baram, tinglab baram. Bek yaratam, hurmat etam. Abi olarak da, ijrochi olarak da. Anwar abining eng birinchi boshda o'sha turgani, u kishi gadaplı, shunday kishilar bilan yaxshi aralashuvchan. Meni hurmat etam, men ularni hurmat etam. Ham jirlari shunday ma'noli. Bil tinglab yuring. Tatar jirlarına muhabbat birinchi Anwar abining jirlaridan uyandı menga. Eng o'xshagan jirlardan eng birinchi tinglagan jirim Kirmagiz g'aybatga degan jir edi. Shundan men g'ashiq bo'ldim, kim ekanini shundan angladim. Anan tinglay boshladim, qolgan jirlarini izlab topib, "Sondiysinmi ekanin?" Ham endi "G'umrlar birgina" degan jirini tinglay boshlanlari. Bot hozirgi vaqtda barcha jirlarni qabat-qabat tinglab, uyranib, jirlab da yurim. Başkalardan giysilerini Bitsin abuleyde İngilizce hoş giyilerine İndi canım günde Yakıt çatmak veren özgen Sin yazdığımız aya Yanlarında sin kullandım Hükmeslerimiz aya Yakıt çatmak veren özgen Sin yazdığımız aya Yanlarında sin kullandım Hükmeslerimiz aya Biz Samar Ulyanskaya barabız. Olarında bit mine mingerlegen zallar kileler. Olar barsa da bit tatar tili. Onda tatar başka hiç birge kile. Olar bit yonalar tili bizde. Үзләренчә урысча сөйләшәләр дә, ох, менә безнең җыр ни дип аларым тылып киләләр. Алар тел дип, алар да кайгырадыр. Әмма ләкин балалары барыбер бүтән менә мин үземнең югалтуларны да, бүтән кайгыларны да мин уйлыйм, әзрәк Ходай Тәгалә үзе тигезләп бара. Үткән елны мин чакырдым Роберт Абу Тимербаев белән Фарид апаны. Быел инде менә Хәмдин апаны бер шәхес булырга тиеш. Алар үзләре бит бик концерт эшләмиләр. Алар, әзрәк бару. Эш хакында аларга популярлык бит ул мәңгелек түгел. Менә бар знаменитость, бар популярность. Даже знаменитый популярность бетел, знаменитость, скажем, каланы, исеме мәңгелеккә кала. Популярность бетәдә син төшәсең җиргә. Шуның алар арасында йөрергә кирәк. Ул недалекий кеше генә популярность дип мин әләким булып бирә. Була да бетел, все. И синең менә әле булды. Син шулай мин кайттың менә әле. Ну бар дәш. Шуңа күрә кеше булып калырга һәр вакытта. Һәр бер хатын-кыз булып калырга, ир булырга тиеш. Yeah.